Assalamu alaykum hörmətli tamaşaçılarыбыз, assalamu alaykum hörmətli din qardaşlarыбыз. Assalamu alaykum hörmətli Radif Hazret. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Radif Hazret, er bola bilan qiz bola uchrashib yurganda din ko'zligindən alar nинди münasibətdə булырга тиешләр һәм шикләүләр бармы? Иң беренче ир бала белән кыз бала дигәндә, менә ул бит инде һәр кешенең шундый бер яше җитә, кавышу вакыты җитә. Ул вакытта әлбәттә егет үзенә пар эзли, кыз үзенә пар эзли. Әле менә егет кеше буларак мин үзем дә әйтәм, менә шул билгеле бер вакыт җиткәч, кемнедер яклыйсы килә башлый, кемнедер саклыйсы килә башлый, кемнедер өчен инде тау булып торасы килә. Менә егетләрнең дә шундый вакыты җитә, ул инде үзенең парын эзли башлый. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва халакнакум азваҗа", мин сезне парлы итеп яраттым ди. Әгәр дә карасак, көннең төне бар, шулай бит, елганың ике яры бар, мәсәлән, айның кояшы бар дигән шикелле. Һәрбер нәрсә парлы, адәм баласы да парлы итеп яратылды. Чөнки атабыз Адам булды, Аллаһ Тәгалә иптәшкә Хаваны яралты. Шушы Аллаһ Тәгалә безне, димәк, парлы булып яшәргә өнди икән бу дөньяда. Күпмедер вакыт җиткәч, егетләр үзләренә кызлар эзли башлый, кызлар үзләренә егетләр эзли башлый. Менә монда ислам күзлегеннән караганда, әлбәттә, ислам дине теге шәригать дип ниндидер шикләүләр, ниндидер катгыйлык яки нәрсә түгел. Ислам монда бөтен кешенең хакларын хаклап, анда бит әти бар, әни бар, әби бар, бабай бар, алар бит бөтенесенең хаклары бар. Шушы балага карата, мәсәлән, кыз бала булсын, егет булсын, шуңа күрә ислам дине аларның хакларын хаклау яклы. Бәлки кемгәдер кыргый тыйыладыр, шулай бит. Бәлки кемдер әле аны бу вакытта аңлап бетермидер. Ләкин ислам дине ул куйган шикләүләр ул кешелеккә һәм гомумән 1 ел, 2 ел өчен генә түгел, 10 ел, 20 ел, 30 ел, ягъни шушы гаилә яши башлап, Аллаһ көндә инде әти-әни белән инде мөгамәлә кыра, шуңа юнәлтелгән. Мәсәлән, кызны элек урлап киткәннәр. Ул бит инде әтинең хакы бар. Ул кыз баланы үстерде, тәрбияләде, җан җылысын бирде. Чөнки инде гаилә кырганнан соң ул кыз тулысынча ир гаиләсендә яши башлый. Ул ирнеке була. Әти-әнинең хакы бар, алар кайтып нитеп йөри, ләкин бит барбыр да әти-әни инде үз ризалыгы белән бирсә, күпкә хәерле. Әти-әнинең күңелендә ниндидер барбыр инде ризасызлык калырга мөмкин. Шуңа күрә шәригать дип әйтик, ул шушы әти-әнинең хакларын хаклап, аларга карата нәрсә ди? Әгәр дә егет кеше кыз бала белән очрашырга яки инде аның белән булырга тели икән, ул иң беренче әти кешенең рөхсәтен сорарга тиеш. Очрашканда әле, мин сезнең кызыгыз белән очрашып йөрсәм ярыймы? Бу вакытта әти кеше әлбәттә барларга тиеш. Бу егет нинди гаиләдән ул? Кем нәселеннән ул? Белеп булмый, чөнки кайбер яшьләр килә, инде өйләнер вакыт җиткәч, тегеләрнең туган икәне билгеле була. Шундый яшьләр дә бар. Менә инде өйләнер вакытлары җиткән, алар туган килеп чыга. Мәсәлән, ярый әле туганлык теге никахка каршылык китермәсә, кай вакыт мәсәлән туганлык никахка каршылык килергә мөмкин. Анда әти ягыннан мәсәлән, әгәр дә булса инде туганлык, ул вакытта өйләнергә яки кияүгә чыгарга ярамый килеп чыга. Мәсәлән, кыз кем булса да ярый, главный яшәсеннәр, бергә торсыннар дип түгел, кем нәселеннән. Чөнки бу кыз бала, әгәр дә синең малайың аңа өйләнә икән, ул бит синең, димәк, оныкларыңны тәрбияли, шулай бит, оныкчыкларыңны тәрбияли, ничек булаларны тәрбияли, нинди сүзләр әйтә уларга, нинди гамәлләр күрсәтеп үстерә уларга. Әлбәттә, бу бик мөһим. Шуңа күрә әти-әни кайгыртырга тиеш. Менә бу очрашып йөргәндә үк, әлбәттә, әти-әнинең ризалыгын алу кирәк. Чөнки әле егет белән кыз, алар инде яшьләр, шулай бит. Анда аларның башында төрле фикерләр булырга мөмкин, шулай бит, төрле уйлар булырга мөмкин. Шуңа күрә яшьләр инде барбер шушы очрашып йөргәндә үк үзләренең чын мәгънәсендә зур тарихи адымны атлауларын белергә тиешләр. Чөнки гаилә кору ул гади генә эш түгел, ул зур вакыйга яшьләр тормышында да һәм гомумән инде шушы яшәештә дә.